Dostlar, siz bileydiniz meken, Россия империясында иң күп тары игүчләр булып, безнең татар бабаларыбыз исәпләнгән, һәм безнең бабаларыбыз өчен ул күзикмәк яки кыстыбый ул бары тик тары белән генә булган. Һәм аларның менә шушы борынгы традицияләрне без искә төшереп, бүген кыстыбыйны бәрәңгедән түгел, нәкъ менә тары белән пешермәкче булабыз. Моның өчен без менә шушылай тәмлегенә әйтеп, алдан тары буткасын пешереп куйдык, моны без ишлеккә салабыз һәм кыстыбый камырына ясаган кебек итеп камыр җәябез. Минем бу камырымда бераз әшегән сөт, май, кирәгенчә тәменчә туз, аз гына песок салынды. Тары кыстыбый өчен без шушылай майсыз кызган табада камырларыбызны шушылай тиз генә пешереп алабыз. Хәзер инде без менә шушылай ишлегебезне ягып, гадәти кыстыбый кебек шушылай яртылаш ягып, кыстыбыйларыбызны ясыйбыз.